Исәнмесез эфирда яңалыклар чарылышы студияда Лилия Гатсинолга таба кайбер темалар турында. Шифаханәләрдә ажиотаж дәвам итә, шул уңайдан Чаллыда яңа прививка ясау пункты ачылды. Россиядә беренче тапкыр әтиләр көне билгеләп үтеләчәк, ул нинди көнгә туры килә? Шифаханәләрдә ажиотаж дәвам итә, чаллыларга уңайлы булсын өчен COVID-19дан прививка ясау буенча яңа пункт ачылды. Хәзер шәһәрдәшләр Мәскәү проспектындагы ире сәүдә үзәкләренең берсендә коронавирустан прививка ясата ала. Аның эше ничек оештырылганы теманы хәбәрчебез дәвам итә. Ажиотаж фондында Чаллыда Мәскәү проспектындагы сәүдә үзәгендә вакцинация пункты ачылды. Бердә ул иртәнге сәгать 8-дән кичке 7-гә кадәр эшли. Үзең белән паспорт, полис һәм снилс булырга тиеш. Вакцинацияләүнең яңа пункты барлык теләүчеләр өчен дә ачык. Башка сәүдә үзәгендә эшләүче пунктка исә QR-кодлар кертелгәннән соң ревакцинация гына узарга мөмкин иде. Проявили инициативу и вышли на управление здравоохранения города. Нас поддержали там. Они приезжали, посмотрели. Мы закупили некоторые оборудование для этого. Вот. И организовали пункт вакцинации. У нас имеется отдельный вход для этого специальный. Потом все условия для людей, поэтому мы ждем для вакцинации всех желающих. Шәһәр сәламәтлек саклау идарәсе мәгълүматларына караганда, COVID-19дан вакцинацияләүнең яңа пунктында 2 сәгать эшләү дәверендә генә дә 29 чаллылы прививка ясаткан. Исегезгә төшерәбез, аларга икенче компонент 21 көннән соң ясала. Аңа исә беренче компонентны ясаган табиблар эшләүче шифаханәдә ясатырга кирәк булачак. А сами болели, не болели еще COVID-19? Еще нет и не хочу. Я долго думала, наконец решила все-таки побеспокоиться о своем здоровье. Во-первых, очередь небольшая, и мне бы не хотелось идти в поликлинику, боюсь, там слишком много больных. То есть в торговых центрах? Комфортнее. В связи с чем было принято решение вакцинироваться прямо только сейчас? Потому что никуда не пускают, поэтому, я имею в виду торговый центр, поэтому, и соответственно, чтобы не болеть. В тупаре долго ждали вот свою очередь, вообще удобно? Нет, минут 15, мне удобно. Здесь удобно, сейчас сделаем прививку удобно, а не надо ходить куда-то, поэтому решил я здесь сделать. Шәһәргә халыкның 80%-ны яки 328 мең кешене вакцинацияләү планы билгеләнгән. Шифаханәләрдә халык күп булу сәбәпле йөкләнеш зур. Мобиль пункт исә нибары бер генә чаллылар прививка ясату өчен өстәмә урыннар булдыруны сорый. Лилия Гатсина, Ленар Солтанов, яңалыклар. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 110 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 27 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 15 октябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 28349 очрагы билгеле. Аларның 23973 терелгән, 91 узган тәүлектә. Россиядә беренче тапкыр әтиләр көне билгеләп үтеләчәк. Ул бу атнаның якшәмбесенә 17 октябрьгә туры килә. Әлеге бәйрәм әти кешенең балалар тәрбияләүдә никадәр әһәмиятле урын алып торуын күрсәтә һәм аларга карата хөрмәт белдерү өчен үткәрелә. Күбегез әти-әниләр балаларны ничек тәрбияли ала? Алар бит көне буе эштәдиләр. Безнең иҗат төркеме Мусабай завод авылына барып, күп балалы әти белән танышып кайтты. Хәмидуллиннар гаиләсе 8 бала тәрбияли, 4-сен балалар йортыннан алганнар. Үзләренең эш кызлары инде үсеп буйга җиткән. Иң өлкәненә 28 яшь. Кечкенә бала тавышын сагынган әти-әни күп уйлап тормыйча балалар йортыннан 2 малай алып кайтырга була. Бу 2 сабыйның 2 сеңелләре дә була. Шуңа күрә гаилә башлыгы Вәсил Хәмидуллин туганнарны бер-берсеннән айырмый, 4 баланы да үз өенә алып кайта. 2 елдан соң үзләренең дә малайлары туа. Хәзер 8 елга китте яшьтә инде аларга. Алар булмаса, кая микән дип башлыйбыз. Балаларны кечкенәдән үк дөрес тәрбияли башларга кирәк ди гаилә башлыгы. Компьютер алдында утырырга, телефонда уйнарга әти кеше бик рөхсәт итми. Бала физик яктан чыныгырга, акыл ягыннан үсәргә тиеш дип саный ул. Әйтик, 14 яшьлек Никитаны уллыкка алганда, ул бер татар сүзен дә белмәгән. Хәзер егет рәхәтләнеп татарча сөйләшә. Мәктәптә дә иң алдынгы укучыларның берсе. Әти миңа бик нык булыша инде. Аның белән һәрвакыт йөрим, урамда бигрәк тә булышам, шун белән көч алам. Мәктәптә мәсәлән әйтәләр миңа, син нишләп көчле шундый диләр.
Мин әйтәм, әтигә буышканга диминде. Әти безгә буыша, без әтигә буышабыз. Кайбер чакта әти белән магазинга барабыз. Васил Хамидуллин Мусабай завод авылында туып үскән, бирдә төпләнеп тә калырга булган. Механизатор булып эшләүенә инде 30 елдан артык. Хәзерге вакытта урып җыю эшләре бетте ди ул, әмма авылда эш җитәрлек. 9 баш бәләкәй бозау бар минем, 9 баш. И калганнары 26 баш олы терлек бар. Вот. Савымныкы 9, 10 баш савымныкы, калганнары үгезләр бозаулар. Алар абитта кайталар, менә ашыйлар, пишән су эчәләр, тагы чүп китәләр инде ашарга. Балалар да әкренләп үсеп килә. Инде үзләре дә мәктәптән соң минем янда йөриләр, булышырга тырышалар ди. Балаларның хезмәткә мәхәббәте булырга тиеш дип саный ул. Кичкенә чагында аның үзен дә шулай тәрбияләгәннәр. Бер көнне менә пишәнгә бардык, Никита Кирилл белән. Әйбәттә. Рүлдә барды, рүлдә кайтты үзе. Мин кырдагына бардым. Хуҗалык, үй мәшәкатьләре әлбәттә бөтенесе дә мөһим, әмма балаларның әле кичкенә икәнен дә онытмый Хамидуллиннар гаиләсе. Һәрберсенең дә теләкләрен үтәргә тырыша алар. Лилия Хәбибҗанова, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Удмуртия күргәзмә үзәгеннән ярминкә дәвам итә. Экзотик тәм-томнар, файдалы продуктлар, сыйфатлы кием салым, натураль косметика, кулдан эшләнгән бизәнү әйберләре һәм йорт өчен товарлар сатып алырга өлгерегез. Россиянең 28 төбәгеннән 80 предприятие үзләренең иң яхшы товарларын тәкъдим итә. 100дән артык төрдә удмурт ризыклары, төньяк һәм ерак көнчыгыш диңгезләренең 40 төрі балык, 50 сорт чәй һәм тәмләткечләр, 60 төрле сырлар. Ярминкә 32-нче комплекс янында Мегастрой гипермаркеты янында уза. Белорус итешләнмәләренең зур сайлау мөмкинлеге өчен Вологда мая һәм көнчыгыш тәм-томнарының киң ассортименты, сәламәтлек өчен товарлар, Новосибирсктан табигый бизәнү әйберләре, сырлар, бал һәм җиләк-җимеш. Выбрали тут сладости, без сахара главное, есть такие. Ну и масло хорошее, главное, кубанское привезли, душистое. Берем сейчас все потихоньку, да. Рыбу, да, колбасы, сало, спасибо за праздник. Килүчеләрнең көзге кышкы сезонга кием салым һәм аксессуарлар сайлау мөмкинлеге дә көтә. Ярминкәдә өй өчен җылы Вологда юрганнары һәм мендәрләр, җыештыру өчен табигый чаралар, Иран келәмнәре, шулай ук Пермь рәссамнарының гаҗәеп картиналарын сатып алырга мөмкин. Ассортимент очень широкий, ярмарка прекрасна, все очень нравится. Ярминкәгә килгәндә битле кию шарты сатып алучылар антисептик белән файдалана алалар. Удмуртия күргәзмә үзәгеннән ярминкә 17 октябрьгә кадәр 32-нче комплекста Мегастрой гипермаркеты янында эшли. Әбіз сезнең исегезгә төшерәбез. Вакцина ауру юктырудан яки авыруның катлаулануыннан качуның бердән-бер ышанычлы ысулын прививка ясатырга ашыгыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. С 18 по 23 октября свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. Улица УТЦ Грин, остановка Глобус. Богата и разнообразна природа Татарстана. Вот только чай не растет. Настоящая и живая флора Кении, Индии и Шри-Ланки дарит нам чай Флори. Матурем Флори. Прекрасная Флори.